площади продолжается. Яна-яна ут қамап алған мейдан 250 квадрат метрдан арта. Янгын сөндірушілер келгенде бинаның түбесі һәм үскі қаты ялқынланып яна. Жерлі халық мында балалар қолы ойнағандыр дей. Я выбегла, и уже вот все опять стало гореть. Егіріп шықсам дүрләп яна, ел сайын бір үкхәл. Күпме түзәргә була, дары мишкәсіндегі кебек яшибез. И пацаны, и девчонки бегают. Анда малайлар да, кызлар да ерейді. Это уже не первый год. Бірінші ел янмы инде ул, балалар анда еш ерей, тәрәзәләрен ваталар. Әлеге бина мәдәни мирас объекты санала. Утарны 1890 елда сәүдәгәр Иван Стахеев төзетә. Гомумән ул Түбән Кама районындагы 19 ғасырдан калган бердән-бер корылма. 130 еллык тарихы дәвамында биредә балалар бакчасы, мәктәп, милиция бүлеге, авыл советы да булган. Соңгы елларда ул буш тора, электр кертелмәгән була. Шуңа бинаның ничек янып китә алуын әле ачыклыйлар. Янгынның мәйданы 250 квадрат метрны тәшкил иткән. Халык булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәпләренең 2 версиясе карала: ут белән саксыз эш итү һәм уктырту. 1997 елда Стахеев йорты республиканың мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертелә. Ул район хакимияте карамагында санала. Нашими силами. Без булдыра алганча объектны бикләп куйган идек. Тәрәзәләре томаланып, ишекләре ябык иде. Әмма кай вакыт аларны ваткалыйлар. Без тиз арада бикләргә тырыштык. Безнең өчен аның януы зур югалту. Янгын факты буенча район прокуратурасы тикшерү эше башлаган инде. Сүзләренә караганда, алар бу объектны саклау буенча башкарма комитетка кисәтү ясаган була. Янгынның бүгенге көндә башлангыч сәбәпләре төгәл билгеле түгел. Элек шәһәр прокуратурасы тарафыннан район башкарма комитетына ремонт реставрация эшләре үткәрү кирәклеге берничә тапкыр күрсәтелгән иде. Агымдагы елның май аенда шулай район башкарма комитеты адресына закон бузуларын бетерү турында күрсәтмә бирде. Ул хәзерге вакытта каралды. Бүген яңгы булган урында Казанның тарихи мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитетының эшче төркеме килде. Алар хәбәр иткәнчә, Стахеев утары 2018 елда мәдәни мирас объектларын саклау буенча Мирас республика программасына кергән. Аны циклендерү буенча эш башлана, реставрация проекты ясала. Әмма хәзер янгыннан соң проектның эскизын яңадан төзергә кирәк булачак диделәр. Составим акт технического состояния. Хәзер бинаның техник торышы буенча акт төзибез. Аны саклау өчен без нишли алабыз, шуны караячакбыз. Мирас программасы буенча аны циклендерү проекты әзер иде инде. Тик бу хәлдән соң аны яңадан карарга кирәк булачак. Утарга күпме зыян килгән, шуңа карап Стахеев йортын торгызу буенча яңа проект әзерләнәчәк. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.